Ан Хафсата قالت فسألنا Умма Атията. Хафса радияллаху анха хәбәр итә, без ди бер вакыт Умма Атиятәне сорадык. Хәл самигти хаза мин Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям. Син менә бу нәрсәне Аллаһның илчесеннән ишеттеңме? Факалат нагам би аба. Һәм инде Уммул Атията җавап бирә, әйе ди, әнием һәм әтием сезнең өчен ничек болай инде ул сезнең өчен пусть будет выкуплен для вас. Әнием, әтием, әнием, әтием сезнең өчен сату алу булсын дип. Ягъни гарәпләр шундый сүзне куллана торган булган. Би әби ва би умми дип, ягъни ниндидер сүзнең әһәмиятлеген, ягъни ниндидер сүзнең дөреслеген белдерәселәр килә икән, алар шундый сүзләрне әйтә торганнар. Ли әби ва умми, ягъни пусть будет, пусть моя мама и мой отец будет выкупом для тебя дип, ягъни минем әтием һәм әнием синең өчен сатып алу булсын дип әйтә торган булганнар. Ниндидер сүзнең әһәмиятен белдерер өчен. Ва канат иза хадасат ган Расулиллахи саллаллаху алейхи ва саллям факалат би аба. Һәм Умма Гатия пәйгамбәребездән нидер әйтә, әйт, хәбәр иткәндә гел шушы сүзләрне әйтә торган булган. Би аба дип. Һәм әйтә Умма Гатия, Самигту Расулаллахи саллаллаху алейхи ва саллям якул ахриджул гаватика ва заватил худур. Ягъни өйләрегездән, монда гаит намазы турында бара. Гаит намазында өйләрегездән хәтта чаршау артында утырган кияүгә чыкмаган кызларыгызны алып чыгыгыз дигән. Вәлияшһадна әл-гыйда ва дәгъватал муслимин. Ни өчен? Алар шушы гаит бәйрәмен гаит гаит бәйрәмендә катнашсыннар өчен. Һәм инде мөселманнарның дога мөселманнар дога кылганда шушы догада катнашсыннар өчен вәлиятазил әл-хуят мусаллал муслимин һәм инде күрем күрем көннәре булган хатын-кызлар мөселманнар намаз укыганда шушы намазда катнашмасыннар. Ягъни намаз сафларында тормасыннар. Таиб. Бу намазда гаит намазы турында сүз бара. Әй, бу хәдистә гаит намазы, ягъни гаит бәйрәме турында сүз бара. Безнең исламда ике гаит намазы, ике гаит бәйрәме. Беренчесе ураза гаите. Икенчесе корбан гаите. Һәм пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, шушы гаеткә ди, шушы намазга хәтта кияүгә чыкмаган шаршау артындагы кызларны, кызларыгызны алып чыгыгыз ди. Ни өчен пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям шушы сүзләргә өндәү ясый, игътибар ясый? Ни өчен? Чөнки элеккеге заманда кияүгә чыкмаган кызлар гел өйдә була торган булганнар. Әти әнисе аларны урамга бөтенләй чыгармый торган булганнар. Хәтта килә хәдистә пәйгамбәребезнең сахабаларыннан хатын-кызларга мин ди кияүгә чык, мин ди гомеремдә ике ир кешене күрдем ди. Беренчесе минем әтием иде ди, икенчесе минем ирем иде ди. Шуңа күрә алар кияүгә чыкмаган кызларны өйләрендә саклап тота, тота торган булганнар. Саклап тота торган булганнар. Бүген кызганычка каршы безнең көннәрдә, безнең җирләрдә капма-каршы хәл. Безнең 14-16 яшьлек кызлар урамга чыгып, хәтта аның әти-әнисе кайда йөргәнен дә белмиләр. Хәтта аның әти-әнисе аның кайда йөргәнен дә белмиләр. Кичтән чыгып китә, иртә белән кайта. Ягъни кич белән чыгып китә, төнлә кайта. 14-16 яшьлек кызлар, кияүгә чыкмаган кызлар. Кая йөри синең кызың? Кем белән йөри ул? Кайда йөри ул? Нәрсә эшли ул? Һәм инде килә, субханаллах, әле бит әле бу, бу бүгенге көндә, бүгенге көндә таралган хәл. Хәтта 50-100 ел элек, 100 ел элек кенә, хәтта бер гасыр элек безнең, хәтта безнең җирлекләрдә мондый хәл булмаган. Килә тарихта Казанда яшәүче бер бай гаиләнең гаиләдә булган вакыйга. Бер гаиләдә кыз, ниндер купецның кызы бит алар. Бер гаиләдә бер кыз чирли башлый. Аларның кызлары чирли башлый. Һәм ни белән авырганын аңламыйлар. Ягъни бик каты хәле авырая. Һәм әллә кайдан, әллә кайлардан табып алып киләләр бер табиб. Табып алып киләләр бер табиб. Һәм өйләренә кергәч, шушы табиб бу гаиләнең өйләренә кергәннән соң кыз чаршау артында утыра торган була. Кыз чаршау артында утыра торган була. Шунда бу табиб әйтә, миңа ди аның авыруын, нинди авыру белән чирләвен белү өчен аның теленә карарга кирәк ди. Кыз каршы килә, телен күрсәтми. Шуннан соң әйтә, э, ярар алайсаң, кулын булса да күрсәтегез аның ди. Кыз кулын күрсәтми. Кыз кулын күрсәтми. Менә шундый булганнар элеккеге вакытта гаиләләр, мөселман гаиләләре. Менә шундый булганнар элеккеге вакытта мөселман кызлары. Бу гарәп җирләрендә түгел, хәтта безнең җирләрдә шулай булган. Шуңа күрә э, кияүгә чыкмаган кызларны өйдә тота булганнар. Кияүгә чыкмаган кызларны өйдә тота торган булганнар. Һәм инде без бүген кызларыбызны чыгарабыз, хәтта аларның кайда йөргәннәрен дә белмибез. Без бүген кызларны чыгарабыз, э, хәтта аларның каян йөргәннәрен дә белмибез. Таип. Икенче мәсьәлә. Икенче мәсьәлә бу гаит намазына чыгу. Беренчедән, э, бүгенге көндә безнең гаит намазына ир кешеләр генә бара. Бу дөрес түгел. Бу пәйгамбәрнең сөннәтенә каршы килә. Гаит намазына шулай хатын-кызлар да барырга тиеш. Хәтта кызларны, балаларны, сабыйларны, хәтта күреме булган хатын-кызлар да шушы гаит намазына барып, шушы э, гаит хөтбәсен тыңларга тиешләр. Гаит хөтбәсен тыңларга тиешләр. Икенче мәсьәлә, гаит намазы кайчан укыла? Гаит намазы гаит көне кояш чыкканнан соң укыла. Кояш чыкканнан соң укыла. Гаит намазы мәчеттә укылмый. Бүген әгәр без карасак, безнең бөтен гаит намазлары мәчет эчендә укыла. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям һәм аның сахабалары гаит намазы мәчеттән чыгып урамда укый торган булганнар. Мәчеттән чыгып урамда укый торган булганнар. Һәм без моны күрдек, э, Африка җирләрендә яшәгәндә, анда кешеләр э, имам гаит намазын мәчеттән чыгып шунда мәчетнең ишегалдында укыйлар. Мәчеттән чыгып мәчетнең ишегалдында укыйлар. Э, өченче мәсьәлә Гает э, көнне башта гает намазы укыла. Гает намазыннан соң да имам хөтбә сөйли. Гает хөтбәсе сөйли. Ләкин бүген кызганча кызганча каршы бездә капма-каршы хәл. Башта хөтбә сөйлиләр, аннары намаз укыйлар. Бу дөрес түгел. Бу сөннәткә э, каршы килә. Э, шулай гает намазына кешеләр барганда иң матур киемнәрен кияргә тиешләр. Иң матур яңа киемнәрен кияргә тиешләр. Ни өчен? Чөнки бу мөселманнарның бәйрәме. Бу көнне бәйрәм булырга тиеш. Бу көнне гаилә үзенең балаларына, үзенең гаиләләренә бәйрәм ясарга тиешләр. Шулай ук гает намазының, гает бәйрәменең сөннәте булып тора. Барганда бер юлдан бару, кайтканда икенче юлдан кайту. Ә син мәсәлән, гает намазына барганда бер юлдан, бер урамнан барасың икән, димәк кайтканда икенче урамнан кайтасың. Баракаллаһу фикум. Э, һәм дәвам итәбез икенче хәдис. Аллаһу.